إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглаулар, барча хәмд сәнәләребез хастыр. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга күндерә алмас. Әгәр Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса рәхмәте белән туры юлга чыгарса, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә җәмгыять ширләренең берсе, бүлгенлеккә, фәкыйрлеккә китерүче афәтләрнең берсе, ул да булса зиннәтләргә чумып, мал-мөлкәтне туздырып, исрафка батып яшәү. Артык зиннәтләргә бату, рәхәткә чыдый алмау, акчаңны уңга-сулга туздыру, булар һәммәсе, мөхтәрәм җәмәгать, җәмгыятебезнең ширләре булып тора. Ә ул шир үз ширатында бузыклыкка, гөнаһлар кылуга китерә. Хәтта галимнәребез артык зиннәтләнүне, артык рәхәткә чыгуны килүче ахырның башы дип атадылар. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Ва иза арадна ан нуhlика qaryatan amarna mutrafiha ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا" дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Әгәр без ниндидер халыкны һәлак итәргә теләсәк, аларның зиннәтләргә баткан халкына Аллаһка буйсынырга әмр иттек. Ләкин алар бузыклыкта калдылар, һәм безнең сүзебез аларга хак булды, һәм без аларны юкка чыгардык дип әйтә. Чөнки, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең табигаты шундый. Әгәр дә аңа яхшы булса, әгәр дә аның яхшылык, киңлек, байлыгы күп булса һәм шуны сизә башласа, күп итеп туздыра башлый. Сарыф итүдә, исраф кылуда тырыша башлый, кадерен оныта башлый. Һәм уңга-сулга туздырып куелган шикләрдән чыга башлый һәм Аллаһ Раббыбызны оныта. Ул кешегә рәхәт, аңа берәр дә кирәк түгел. Менә шунда ул Аллаһның ачуына һәм аның газабына юлыгырга мөмкин. Аллаһ Раббыбыз Шура сүрәсендә әйтә: "Валау басаталлаһу ар-ризqa ли'ибадиhi лабагау фил ард" дип әйтә. Әгәр Аллаһ үзенең кулларына ризыгын мулдан бирә башласа, ягъни кешеләр җирдә бузыклык тарата башлыйлар ди. Ягъни әз генә рәхәт була башласа, ул шундук куелган шикләрдән чыгып, бузыклык тарата башлый дип әйтә. Һәм Алaq сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ан рааху истагна калла иннал инсана ла ятага" Әгәр кеше
бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмаганлыгын сизә башласа, ул куелган шикләрдән чыга башлый дип әйтә. Һәм балаларны гына алыйк. Әгәр дә алар көн сайын тәмле ашый башласалар, хәтта киреләнеп ашамлык белән уйнарга мөмкиннәр, ташларга мөмкиннәр, һәм гади көн сайын була торган әйбер дип күз алдына китерә башлыйлар. Ләкин алар балалар, алар аңлашыла, аларга гөнаһлар язылмый. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, зурлар, акылга ия булганнар, Аллаһ биргән нигъмәтләрнең кадерен белергә тиешләр. Һәм шөкер итеп исраф кылмаска, исрафтан сакланырга тиешләр. Һәм менә шушы ашамлык мәсьәләсендә генә безнең өлкән буын әби бабайларыбыз, кемнеңдер бәлки әти әниләре ачлык куркынычларын күргәннәрдер, сугыш афәтләрен күргәннәрдер. Менә аларның икмәкне кадерләүләре, аларның ризыкны кадерләүләре менә шуннан беленә, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки алар ул авырлыкларны татыганнар, алар белгәннәр, һәм шуңа күрә алар хәтта икмәкнең валчыкларын да ташламыйлар, аның кадерен беләләр. Һәм шуңа күрә шул ашамлыкларда, ризыкларда исрафтан сакланалар. Ә безне, мөхтәрәм җәмәгать, шәригатебез һәммәбезне дә урта булырга куша. Русча әйтмешли, умеренный булырга куша. Аллаһ Раббыбыз А'раф сүрәсенең 31-нче аятында әйтә: "Я бани Адама хузу зинатакум инда кулли масджид ва кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин" дип әйтә. Эй Адам балалары, һәр мәчет алдыннан, һәр мәчеткә килгәнче зиннәтле, матур киемнәрегезне киегез, ашагыз, эчегез, ләкин исраф кылмагыз ди. Дөрестлектә ул, ягъни Аллаһ исраф кылучыларны яратмыйдыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә аш йөрегез дип әйтми, ашамагыз, эчмәгез, гомер буена тилмереп йөрегез дип әйтми, ашагыз ди, эчегез ди, ләкин урталыкта булагыз. Ләкин исраф кылмагыз, ләкин куелган шикләрдән чыкмагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә әйтә: "Ал-қасда таблугу" дип әйтә. Ягъни урташан булыгыз һәм шул вакытта теләгән морадыгызга, теләгән теләкләрегезгә ирешерсез дип әйтә Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, һәрбер эшебездә урташан булырга тиешбез. Умеренный булырга тиешбез. Куелган шикләрдән чыкмаска тиешбез. Аңлашылды, төгәл иттереп, нәрсә соң ул инде хәзер исраф дигән сүзнең мәгънәсе дип сорасагыз, мин әйтермен. Исраф сүзе, мөхтәрәм җәмәгать, куелган шикләрдән чыгу, нәрсәне дә булса арттыру. Русча әйтмешли, приступать к границе дозволенного дип әйтелә. Ягъни үзеңнең хаҗәтләреңнән дә артыграк расходлар, чыгымнар ясау. Яки Аллаһ Раббыбыз биргән нигъмәтләрне гөнаһлы юлларда куллану, харамнарда куллану, шул эшләргә сарыф итү, тарату. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә шул була исраф, шул була шикләрдән чыгу. Ләкин исрафлар арасында иң зурысы, иң куркынышы ул, мөхтәрәм җәмәгать, үзеңә каршы исраф кылу, үз җаныңа каршы исраф кылу, гөнаһларга бату. Чөнки гөнаһлар кешене гадәттә күферлеккә китерәләр. Гөнаһлар гадәттә кешене шөкерсезлеккә китерәләр. Аллаһ Тәгаләдән ерагайталар. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә Мусага каршы көрәшкән Фиргавынны нәкъ исраф кылучы дип атады. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва инна фир'ауна ла'алин фил ард ва иннаху ламинал мусрифин." Фиргавын җир өстендә күтәрелгән бер залим иде ди. Дөрестлектә ул исраф ясаучылардан һәм җинаятьчеләрдән булды дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Фиргавынны исраф кылучы дип атады. Чөнки ул Аллаһтан яраклашты. Тәкәбберләнде, үзен Раббы дип атады һәм кешеләргә зулымлык китерде. Һәм шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә аны җәһәннәм әһленнән кылды. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһлардан тәүбә итмәгәннәргә, Аллаһка дошман булып, Аллаһ Тәгаләне танымаганнарга
Аллах жазасын бирермен дип әйтте. Кәзалика наҗзи ман асрафа ва лам юъмин би аяти раббиһи ва лa'азабул ахирати ашадду ва абqa. Һәм шулай итеп без исраф кылучыларга һәм Раббысының мөгъҗизаларына иман китермәгәннәргә көчле һәм мәңгелек ахирет газабы бирербез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Таһа сүрәсе 127 аят. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә икенче бер аятында әйтә: "Ва аннал мусрифина хум асхабун нар". Һәм исраф кылучылар, куелган шикләрдән чыгучылар, алар ут әһелләре булырлар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм кем гөнаһларын кылып үзен исрафка илсә, һәм куелган шикләрдән чыкса, мөхтәрәм җәмәгать, ул кеше котылыйм дип теләсә, ул бу вакытта тормышында исән булганда тәүбәгә ашыгырга тиеш. Гөнаһ нинди генә зур булмасын, нинди генә куркыныч булмасын, нинди генә күләмдә булмасын, чын ихласлы тәүбә ул гөнаһны юкка чыгара. Нинди генә исраф кылмасын, җинаяты нинди генә булмасын, тәүбә ул гөнаһны паклый, ул гөнаһтан чистарта. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим, ла тaqнату мин рахматиллах, инналлаха ягфиру зунуба җами'a, иннаху хувал гафурур рахим." Әйт, үзләренә исраф кылган, куелган шикләрдән чыккан минем кулларым, Аллаһ рәхмәтеннән өмитегезне үзмәгез. Дөрестлектә Аллаһ барлык гөнаһларны гафу кыладыр. Чөнки ул гафу итүче, шәфкатьледер дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә изге кешеләрнең дугасын китерә. Һәм алар әйттеләр: "Раббана гфир лана зунубана ва исрафана фи амрина." Алар әйттеләр: "Эй Раббыбыз, безнең гөнаһларыбызны һәм эшебездәге булган исраф кылуыбызны гафу итсәң иде" дип алар дуга кылдылар. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, исрафтан сакланырга тиешбез һәм тәүбә белән чистарынырга тиешбез. Һәм исраф кылуның күренешләреннән ашамлыкларны сатып алганда исраф кылу. Һәм тагын да куркынычрагы, мөхтәрәм җәмәгать, ул ашамлыкларын ташлау, ул ашамлыкларны калдыру. Ашарга пешергәндә ашап бетерерлек итеп аша. Берәр кая барып ашыйсың икән, ашап бетерерлек итеп, бөтен кешегә җитәрлек итеп аша. Һәм берәр ашханәгә кергәндә, мөхтәрәм җәмәгать, берәр кафе булсынмы, берәр икенче бер йорт булсынмы, кайсы бер кешеләр зур акча сарыф итеп, ахырдан хәтта авызда итмичә шул килеш калдыралар. Бер сарыкны чалырга мөмкин, бер сарыкны пешерергә мөмкин. Шуннан 2-3 тапкыр чимшенеп каба да шул килеш калдыра. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә ушбу ашамлыктагы булган исраф кылу, алар һәммәсе җәмәгать гөнаһ булып санала. Ашамлык, азык-төлек Аллаһ Тәгаләнең зур бер нигъмәте. Һәм шул нигъмәтне теләсә кайда ташлау, теләсә кайда калдыру һич тә ярамый. Аллаһ Раббыбыз Әнғам сүрәсендә әйтте: "Кулу мин самарихи иза асмара ва ату хаққаху яума хасадih, ва ла тусрифу, иннаху ла юхиббул мусрифин." Аллаһ биргән җимешләрне алар җитешкәч ашагыз, тиешле өлешен садака рәвешендә чыгарыгыз һәм исраф кылмагыз ди. Дөрестлектә Аллаһ исраф кылучыларны яратмый дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, динебез аш булып йөрергә кушмый. Динебез аш булып, тилмереп йөрергә чакырмый, ләкин урта булырга. Ашаган ихаҗәтең булган кадәр ашарга, һәм киемең булсынмы, башка нигъмәтләр булсынмы, һәммәсе дә, мөхтәрәм җәмәгать, уртача булырга тиешләр. Һәм шуңа күрә исраф ашамлыкта гына түгел, ул киемнәрдә дә булырга мөмкин. Утырып йөри торган тимер атларда, машиналарда да булырга мөмкин. Йортны тутыра торган төрле җиһазларда да булырга мөмкин. Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд, Аллаһның аңа салават шәрифләре булсын, әйтте: "Ашагыз, садака чыгарыгыз, киенегез, ләкин исраф кылмагыз һәм тәкәбберләнмәгез" дип әйтә. Ягъни, синең ашаган ашамлыгың, синең кигән киемнәрең, синең йортың, синең машинаң сине тәкәбберлеккә китерергә тиеш түгел. Сине мактануга, масаюга китерергә тиеш түгел. Аллаһ Раббыбыз һәм динебездә затлы машинага утырып йөрү дигән әйбер юк. Утырып йөрергә була. Телисең икән, хаҗәтең бар икән, пожалуйста, утырып йөр. Матур киемнәргә динебездә тыю юк.
матур киенеп йөр, рәхәтлән. Әмма ләкин синең киемең, синең машинаң, синең башка нигъмәтләрең сине башка кешеләрдән өстен күтәрелүгә китерергә тиеш түгел. Тәкәбберлеккә китерергә тиеш түгел. Башка кешеләр вак, мин яхшы, мин крутой, мин өстен. Менә шул әйбергә китерергә тиеш түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм әлбәттә кешене күрмичә үз-үзеңне өстән күрү һәм үз-үзеңне кешеләргә карый күтәрү бу җәмәгать исраф кылуның иң беренче галәмәтләреннән булып тора. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям артык кычкырып тора торган зиннәтләргә батудан, рәхәтлеккә чыдый алмаудан безне тыйды, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иякум ват-танәъум", артык зиннәтләнүдән сакланыгыз дип әйтә. Артык рәхәткә чыгудан сакланыгыз ди. Астеригайтесь роскоши дип әйтә пәйгамбәребез. Роскоштан сакланыгыз дип әйтә. Рәхәткә чыдый алмаудан, артык кычкырып тора торган зиннәтләнүдән сакланыгыз ди. Дөрестлектә Аллаһ куллары алар кычкырып тора торган зиннәтләргә күмелмәсләр дип әйтә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә һәрбер кеше кыямәт көнендә сарыф иткән, чыгарган һәрбер тиене өчен җавап тотар. Һәм динебез, мөхтәрәм җәмәгать, безне кәсеп итүнең, акча эшләүнең хәләл юлларын гына күрсәтми. Динебез әле ничек хәләл рәвешендә ул мал-мөлкәтне чыгарырга да юлларын күрсәтә. Бер хадистә әйтелә: Аллаһ сезнең өч әйберегезне яратмый ди. Ягъни кешеләр арасында киң таралган өч әйберне Аллаһ Раббыбыз яратмый. Беренчесе файдасы булмаган буш сүзләрегезне. Икенчесе байлыкларыгызны әрәмгә сарыф итүегезне. Һәм өченчесе күп сораулар биреп, теләнеп йөрүне яратмый дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә төрле буш сүзләр, файдасыз булмаган төрле гайбәтләр, ялганнар һәм башкасы, аларның берсен дә Аллаһ Тәгалә яратмый. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, күп сораулар биреп, теләнеп йөрү, кирәкмәгән сораулар биреп, устазларга булсынмы, галимнәргә булсынмы, файдасыз сораулар биреп, яки хаҗәтең булмыйча торып, кешеләрдән соранып, теләнеп, кулны сузып йөрүе. Һәм өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ул җыйган байлыкларыңны, мал-мөлкәтеңне әрәмгә сарыф итү. Назря, кирәкмәгән юлларга сарыф итү, менә бу кеше сыйфатларын Аллаһ Раббыбыз яратмый. Һәм димәк, нәтиҗәдә Аллаһ Раббыбыз безгә үзенең күп санлы нигъмәтләрен бирә. Һәм безне тәрбияли. Без исә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең вазифабыз нинди? Безнең өстебездә нинди фарыз булып тора? Ул нигъмәтләрне тану. Ул нигъмәтләргә шөкерле булу, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул нигъмәтләрне дөрес юл белән, гөнаһлы эшләргә түгел, дөрес юл белән, хәләл ителгән хаклык белән чыгарырга тиешбез. Һәм шул юлларга сарыф итәргә тиешбез. Һәм инде бер генә мөселман да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өмөтен үзмәскә тиеш. Һәм тәүбә ишекләре ачык, әлхәмдүлилләh, һәм чистарынырга, пакланырга бу тормышта, бу дөньяда, әле исән булганда да Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә насип әйләсен. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.